Чираттагы хадис 494 хадис ган Әби Махзура. قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أذنت المغرب فاحضرها مع الشمس حضرا. Әби Махзура хәбәр итә. Кем ул Әби Махзура? Кем ул Әби Махзура? Пәйгамбәребезнең муәззине. Пәйгамбәребезнең муәззине, ягъни Мәккәдәге, Мәккәдә пәйгамбәребезнең муәззине кем булган? Әби Махзура. Һәм ул әйтә, миңа ди Аллаһның илчесе әйтте, әгәр әгәр син мәгъриб, мәгъриб, ягъни ахшам намазына азан бирәсең икән, кояш батуга азан бир. Ягъни вакыты керүгә азан бир. Шуңа күрә мәгъриб, ахшам намазына азанны кояшны кояш батуга, кояшның тәлинкәсе офыктан югалуга шунда ук азан бирергә кирәк. Әлбәттә, әлхәмдүлилләһ, безнең бүгенге көндә мәчетләрдә һәрбер намазны вакыты керү белән бирәләр. Ләкин, мәсәлән, өйдә укыганда дагын, хатын-кызлар бит инде өйдә укый. Без сезнең белән башка хәдисләрдә алдык, хатын-кызлар дагын, э, ирләр дагын өйдә мәчеттә укымаса, башка җирдә, өйдә булсынмы ул, сәфәрдә булсынмы ул, кырда булсынмы ул, намаз укыр алдыннан азан әйтергә кирәк. Намаз укыр алдыннан азан әйтергә кирәк. Шуңа күрә син мәчеттә түгел икән, өеңдә икән, ахшам вакыты керү белән шунда ук азан әйт. Шунда ук азан әйт. Аллаһу алям.